O dostlar, sizden mındamı ne? Emin sizin için şirаттағы mauqtırgıç başvatqışını әзірлейм. Ярый, мен оны әзірләп бітірдім. Шоңа күрә башлыйк, ихтибар белән өстәлемә карагыз һәм тыңлагыз. Биредә 2 шакмак ясалган. Сез 4 шырпыны күчереп, биредә 3 шакмак хасыл итәргә тиешсез. Я дуслар, минем бүгенге башватқышымны шише алырсыз микән? Әлбәттә инде. Ләкин мин сезгә уйларга бераз гына вакыт бирәм. Киттек. Я дуслар, шише алдыңызмы башватқышымны? Шынлапмы? Әфәрин дуслар, булдыргансыз. Ләкин әйдәгез хәзер әлеге котлаулы башватқышны шише алмаганнар өчен аның сирен җавабын ачабыз. Димәк, киттек. Тагын бер кат әлеге башватқышның шартын кабатлыйк. Без 4 шырпыны күчереп, биредә 3 шакмак хасыл итәргә тиешбез. Димәк, киттек. Беренче шырпыны күчерәм. Икенчесе. Өченчесе. Һәм дүртенчесе. Без 4 шырпыны күчердек һәм биредә 1, 2 зур һәм 1 кичкенә шакмак хасыл булды. Барлыгы алар 3. Менә шулай дуслар. Бу бик тә мауыктыргыч, шул вакытта катлаулы башватқыч булды. Һәм сез аны барыгызда шише алдыгыз. Әфәрин дуслар. Я ошадымы сезгә бүгенге башватқычым? Ошаса, мин мондый башватқычлар күрсәтүемне киләсе тапшыруларда да дәвам итәм. Шуңа күрә безне карамый калмагыз дуслар. Ә мин әлегә сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр хуш-хуш!